Devam etəbiz. Həm ekranlar olduna hürmetli milletteşibiz Bibikov İlnar İlduz ulun çaqırıp alam. Bugün ona 32 yaş tulam. Şuşu gımır tontanası bilen ihlastan onu yaratkan tırmış ipteşi Azaliya. Onları Riyaz hem Niyaz kutlular. Yaratkan kişi biz. Bugün kalendarının en matur datısı. Üzünşəlikli gün. Sen bütün dünyаны özünün barlıqqa kelüün bilen nurga күмген gün. Birinci şiratda әти-әнini bu iskitkiş vakıga bilen kutluybız. Hem onlarının icad jimişleri için rahmet eytesim kile. Muhabbetlerin olar seni tuğu bilen devam ettiler. Sina dünyada en matur sıfatlarını terbiyelediler. Şuan күрә син минем шундый әйбәт, матур, көчле, акыллы һәм яраткан. Сине туган көнең белән котлыйбыз һәм шундый ук искиткеч ир-ат булып калуыңны телибез. Яраткан ирем, мин синең язмышыңда барлыкка килүең белән бәхетле һәм хисләребезнең үзара булуына ышанам. Бәхетле күзләрең үзең өчен үзләре сөйли. Безнең мөнәсәбәтләрне идеал итеп камилләштерәсем килә. Менә инде шушы еллар дәвамында без матур яшәп киләбез. Өстәвенә, тормышыбызны бизәп 2 балабызны да үстерәбез. Бел, мин сине мәңге яратачакмын. Тормышыбызның соңгы көннәренә кадәр тугрылык саклыйм һәм һәр чак янәшәңдә булачакмын. Якыныбыз бүген туган көнен каршылады тулып шатлыкка. Күзләреннән күрәм, бик бәхетле бу тормышта гаиләсе барлыкка. Онытма син, иң мөһим җирдә исән имин гаиләң, балалар, әти-әни, хатын, сабыларың сиңа бәхет теләп калалар. Меңнәр арасында бердән-берем, синдә җаным миннән киләчәк. Күңелемне җылытучы кояш, яшәештә гүзәл бер чәчәк. Күңелемә тылсым иңдерүче, йөрәгемне урлап алучы, меңнәр арасыннан иң кадерлем, иң газизем булып калучы. Язмышыма мәңге рәхмәтле мин. Сине таптым гомер юлымда. Синең белән белдем сөю барын. Хәзер инде гөлсин уемда. Җаныкаем, гөлсин диеп кенә тибә минем нәни йөрәгем. Бу сөюне мәңге саклармын мин. Синең өчен, сиңа бәгырем. Җаныкаем диеп дәшәм сиңа. Миңа бит син бик тә кадерле. Аллаһымнан кем дә шуны сорыйм. Безнең сөю булсын гомерле. Хөрмәтле Илнар Илдусович, матур гомерегез мубарак булсын. Бәхетле булып алда да яшәгез. Якыннарыгыз юллаган музыкаль бүләкне дә кабул итегез. Яңа көннәр туа сөйенеп, шатлыкларга гына теренеп, син булганга тормыш күгемдә, бәхет балкый минем йөземдә. Кадерлем, бәгырем, язмышымның түрендә, якты йолдызым син гомергә. Кадерлем, бәгырем, яшигәл бәхет шатлыкка төренеп, сөйүп һәм сөйелеп бу җирдә. Балаларым өчен зур рәхмәт, пар канатлы булу ирәхәт, бергә үтик тормыш юллары. Кадерлем, бәгырем, язмышымның түрендә, якты йолдызым син гомергә. Кадерлем, бәгырем, яшигәл бергә, бәхет шатлыкка төренеп, сөйүп һәм сөйелеп. Кадерлем, бәгырем, язмышымның түрендә, якты йолдызым син гомергә. Яшигәл бергә, бәхет шатлыкка төренеп, сөйүп һәм сөйелеп бу җирдә.
Yazmışımның түрінде яқты йылдызым сені өмірге. Қадірлім, бәғірім, яшигәлі гел бірге, бәхет шатлыққа тірініп, сөйіп һәм сөйіліп. Қадірлім, бәғірім, yazmışımның түрінде яқты йылдызым сені өмірге. Қадірлім, бәғірім, яшигәлі гел бірге, бәхет шатлыққа тірініп.